Замандаш. Хәерле көн, саулармысыз, әссәламу алейкум, дусларым. Болгар радиосы дулкыннарында Замандаш тапшыруын башлыйбыз. Һәр чәршәмбе Болгар радиосында безнең хөрмәтле, мөхтәрәм кунакларыбыз. Бүген исә без иң зур байлык, сәламәтлек турында сөйләшербез, дуслар. Әйе, көз ахыры, инде кыш башы. Безнең шундый сезон булып ала, йогышлы авыруларның таралган, кытырган чагы дияргә мөмкин. Менә шушы авырулар белән көрәш, саклану ысуллары турында сөйләшү өчен бүгенге Замандаш тапшыруына актуаль әңгәмәбезгә хөрмәтле мөхтәрәм кунагыбыз, медицина фәннәре докторы, профессор, Казан дәүләт медицина академиясенең фтизиатрия һәм пульмонология кафедрасы мөдире, Россия Федерациясе Идел буе округы буенча баш фтизиатры, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясенең атказанган табибы Равил Шамил улы Вәлиевне чакырдык. Равил әфәнде, хәерле көн, саулармысыз? Исәнмесез. Равил әфәнде, менә сезне тапшыруга чакырыр алдыннан бераз борчылып тордым. Менә шушы вакытларда кунаклар без студиягә, радиога чакырырга җыенабыз да, аларның кайберсе авырып китә, кайберсенең температурасы күтәрелгән була. Сезнең өчен дә борчылдым, әйтәм, берничә көн алдан шалтыратып куйдык та, Равил Шамилевич үзе генә авырып китә, яр. Күрмәсен иде инде дип. Менә дөрестән дә, сезнең белән шундый хәлләр буламы? Гомумән, табиблар авырыймы соң алар үзләре дигән сорау туды әле миндә. Без дә кеше бит, шуның өчен без дә авырыйбыз. Аннан бердән, икенчедән инде безгә бит авырулар мөрәҗәгать иткәченнән күп вакытта аларның күбесе инфекцион авыру белән авырый, шуның өчен алардан безгә кызганычка каршы йога инде. Без вакцинация дә узабыз, вакцинация узсак та, кайсыр вакытта вакцина да булышып бетерми. Шулай да сезнең дә шулай эфирга килә алмый торган чаклар булгалап куя инде алайса, эшкә бара алмыйча торган чаклар, әйеме? Аллага Кеше шөкер. булгач. Я, Аллага шөкер, мин бөтен эфирларга да барган бар. Хәзер, ну, Ходай Тәгалә саклап барадыр инде. Шуның өчен еш авырыйм, авырган кешеләр санына кермим. Менә бит, менә шуның өчен дә без сезне алайса бик белеп чакырганбыз. Килгәнегез өчен рәхмәт, Равил әфәнде. Гомумән, итекченең итеге, читекченең читеге юк диләр. Табиблар инде алар үзләре башка кешеләрнең сәламәтлекләрен кайгырткач, үзләре бер дә авырмый торган кешеләр кебек күз алдыма килә минем. Димәк, инде бу бик үк дөрес фикер түгел. Әйе бит безнең. Дөрес әйтәсегез, без дә яңадан кабатлап әйтәм, без дә кеше. Шулай. Һәрберебез кеше, һәрберебезгә сәламәтлегебезне кайгыртырга кирәк, әйе бит. Нәкъ менә шул ысуллар турында без бүген сезнең белән сөйләшәбез. Һәм радио тыңлаучыларыбыз безнең әңгәмәгә кушыла алалар. 891 78 555 915 безнең WhatsApp номеры. Безне ВКонтакте рәсми төркемендә, бердән-бер төркемебездә карарга мөмкин, дуслар. Болгар радиосының рәсми төркеме бар. Әйе, карарга да мөмкин, күрергә дә, тыңларга да мөмкин. Елда бер хәл, яз көз йогышлы авырулар арта, һава температурасы үзгәрү белән бәйлеме соң бу, Равил әфәнде? Әллә инде монда башка факторлар да зур роль уйный микән? Менә шушы чорда бик авыртып китә, әйеме? Иң беренче әйтергә кирәк, язны алабыз икән, кыш уздырган кешеләр күп вакытта авитаминоз була, витаминнар җитеп бетми, яшелчәләр безнең бит инде күп вакытта, ул хәзер көндә кибетләрдә яшелчәләр бар, элек алар юк иде, шуның өчен язга чыккан вакытта еш кына безнең кешеләр авырыйлар иде. Инде көзне әйтәбез икән, көз ул җәйдән салкынга күчкән вакыт була. Менә быел безнең инде Анда яшелчә, анда безнең бит витамин белән пичкаться ителгән дияргә мөмкин. Җәйдәсең, әйеме? Ну, дөрес әйтәсез, витамин белән пичкаться ителгән, ләкин балалар каникулда була, күп вакытта теге балалар бакчасына йөргән балалар да отпуск вакытында әтиләре, әниләре белән була. Ә инде сентябрьгә килгәченнән балалар китәләр мәктәпкә, кече балалар китәләр балалар бакчасына, яслеләргә, һәм инде менә шунда инфекция тарала башлый да, ул инфекцияне инде ул бала-чага өенә алып кайта, өендә әтиләре, әниләре, әби-бабайларына күчә дә, шуннан соң инде шул чир таралып бара. Менә бит икән бу җир шарында инфекцияне таратучы кемнәр? Балалар булып чыкты икән, әйеме? Дөрестән дә монда инде күбрәк төркемләп, группага җыелып, шушы безнең укмашып яшәвебез зур роль уйный булып чыга, әйеме? Шулай дөрес әйтәсегез, ул, Балаларның иммунитетлары аларның теге бик нык түгел, шуңа күрә инде аларда яралгы барлыкка килә булып чыга. Дөрес, дөрес әйтәсегез. Шуның өчен бу очракта инде без әйтәбез, менә балалар бакчасында һәм мәктәпләрдә фильтр дип атала, иртә белән килгәндә инде, ну, иң беренче инде әти-әниләр аңларга тиеш, әгәр дә ул авыру баланы бакчага я мәктәпкә җибәрә икән, ул үзенең баласында гына ул чир таралу түгел, бүтән балалар арасында таралырга мөмкин. Шуның өчен бунда бу очракта инде ваемсызлык күрсәтергә ярамый. Һәм балаларга прививка ясатырга ярыймы соң монда? Аларны менә ничек сакларга, Равил Шамилевич? Монда бит инде алар башлангыч булып торгачтын, иң элек аларны кайгыртырга кирәк, әйеме? Алар нык булса, алар авырмаса, димәк, чир Таралмаячак та, булмаячак та булып чыга. Дөрес әйтәсегез, шуның өчен безнең бу прививкалар инде ул каралган балалар өчен дә, олылар өчен дә дозалары төрле булырга мөмкин. Ләкин бүгенге көндә инде менә шушы прививкалар булса, авыруларның саны кими дип әйтеп була. Инде икенче яктан без әйтергә тиеш. Кайсы вакытта менә мин грипптан прививка ясадым, ә барыбер авырттым дип. Бу очракта без әйтергә тиеш. Без әйтәбез инде острый респираторный вирус инфекцияләре дип тә, анда бит грипп кына керми. Грипп ул авыру формада узган вирус инфекциясе. Ә бүтән инфекцияләр бар. Кайсы вакытта алар да температураны 38-39 га күтәрергә мөмкин. Шуның өчен гриппка каршы вакцинация узган кеше бүтән инфекция белән авырмый дигән сүз түгел. Шуның өчен инде монда аңлатырга кирәк. Менә без әйтәбез ковид дип, менә инде ковид та таралган, гриппка каршы прививка ясаган кеше ул барыбер ковид белән дә авырырга мөмкин. Так, ә инде төрле-төрле вирус инфекцияләренең аерым клиникасы юк, алар бөтенесе бер төсле. Күп вакытта шуннан борыннан су ага, тамакта кыршыта, җөтәл була. Шуның өчен инде аерым лаборатория методлары белән генә нинди вирус икәнен әйтеп була. Күп вакытта андый тикшерүне уздыру ул хәйран гына кыйбат. Шуның өчен инде аны дәүләт буенча аны акча чыгарып биреп булмый. Шуның өчен күп вакытта куялар теге острый респираторный вирусный инфекция дип куялар, ә инде нинди вирус икәнен обязательно карамыйлар. Гомуми генә куела диагноз. Ие, дөрес әйтәсез. Монда бит әле безнең әйме Равил Шамилевич бар шундый гриппның төрләре дә ул да булса. Кыш гриппы дибез, дуңгыз гриппы дибез, тагын әллә. Менә быел ниндирәк штамм, менә нәрсәдән сакланырга, нинди прививка ясатырга быел? Быел Гонконг гриппы дип әйтеп була, ул инде цифрлар әйткән вакытта ул H3N2 дигән сүз. Менә гриппның да төрле-төрле инде подтиплары бар. Инде шуның өчен без әйтергә ел саен төрле-төрле булырга мөмкин. Шуның өчен узган ел булган гриппка каршы вакцина ясыйлар икән һәм аны быел инде вакцинация кеше уза икән, кайсыр вакытта без уйлаган вирус булмый, икенче вирус була. Шуның өчен вакцинация узган кеше дә грипп белән авырырга мөмкин. Димәк, ул юкка ясаткан булып чыга, булып чыга инде. Ну, аның нинди булачагын без белмибез. Аны без белмәгәч ни өчен ясаталар соң алар? Мин әйтәм инде андый вакытта, Ходай Тәгалә генә белә, нинди вирус булачак быел дип. Аңлашылды. Монда инде димәк, күбрәк инде шул Ходай Тәгаләгә һәм кешенең үзенә күбрәк инде чарасын күрергә. Прививка гына димәк инде бөтен колкан була алмый авырудан. Прививка менә быелгы прививка ул дүрт төрле гриппның формасына каршы вакцина. Так, менә инде аның мөмкинлеге күбрәк булырга мөмкин дигән. Шуның өчен менә шул дүрт подтипка каршы вакцинация языла. Узган ел икенче иде, шуның өчен ел саен үзгәреп бара. Әгәр дә инде дөрестән дә без туры теге табиблар менә вакцина ясаган кешеләр аны точно иттереп белгән булсалар, ул вакытта дөрестән дә вакцина ярдәм итә. Аңлашылды. Шулай да ясатуың, димәк, хәерлерәк булып чыга. Ясату кирәк. Әгәр дә вакцинация ясалган икән, ул вакытта барыбер организмда антителалар күбрәк була һәм алар бүтән вируслар белән дә көрәшә алар. Шуның өчен бу очракта инде вакцинациядән баш тартырга берничек тә ярамый. Равил Шамилевич, тагын шундый фикерләр дә ишетергә туры килә. Менә әйбәт кенә иде әле, прививка ясаткач киресенчә температурам күтәрелде, тагын катырак авырдым диючеләр дә бар. Әмма бу нәрсә белән бәйле? Бу организм көрәшәме, бу шулай булырга тиешме? Әллә инде бу организмның үзенчәлегеме кешенең? Бу менә без бөтенесен дөрес әйттегез. Ул организм аерым реакциясе булырга мөмкин бердән. Икенчедән, инде кайсыр вакытта гриппка каршы вакцинация ясый, ә шул ук вакытта ул икенче инфекция белән авырырга мөмкин. Шуның өчен ул гриппка каршы вакцинация ясадым да, грипп белән авырдым дигән сүз түгел, ул икенче вирус булырга мөмкин. Шуның өчен парагрипп вируслары бар, бүтән вируслар бар. Шуның өчен монда шул вакцинация вакытында Йоккан авыр икенче инфекция дә булырга мөмкин, андый вариант та булырга мөмкин. Һәм инде без әйтергә тиеш, кайсы вакытта менә күбрәк аллергия булган кешеләр арасында вакцинация үзе реакция күрсәтергә мөмкин. Шуның өчен инде э, без әйтәбез, вакцинация ясалганчы табибларга күренеп, э, төрле-төрле инде аллергияләр я бүтән авырулар бар икән, алар бөтенесен хәбәр итәргә кирәк. Ә вакцинаны э, менә шушы чор башланганчы кайчанрак ясату хәерлерәк, отышлырак, алданракмы әллә инде менә нәкъ хәзер менә соң түгелме әле, Равил әфәнде? Дөресен әйтергә кирәк, хәзер соң инде. Соң инде, әйеме? Хәзер соң. Э, вакцинацияне ясарга кирәк сентябрьдә, э, ну, э, октябрьдә, сентябрьдә, октябрьдә кимендә бер ай була узарга тиеш эпидемия башланганчы иммунитет булсын өчен. Кайсы вакытта әйтәләр, менә мин вакцинация уздым, ә барыбер авырдым дип. Иммунитет булыр өчен бер ай кимендә узарга тиеш. Шуның өчен вакцинацияне сентябрьдә, октябрьдә уздырырга кирәк. Равил Шамилович, тагын бит әле безнең яңа еллардан соң каникуллар шикелле озын яллардан соң балалар чыккач та шундый хәл булып ала торган иде. Димәк, хәзер ясатсалар шул чор өчен дә мөмкин шикеллерәк түгелме алай? Вакцинацияне әгәр дә менә сентябрьдә, октябрьдә ясаган булсалар, ул вакытта ул вакцинациянең ярдәме ярты елдан артыгракка җитә. Тәэсире, әйеме? Ие, тәэсире. Шуның өчен бу очракта инде әйтергә тиеш, менә әгәр дә кеше хәзер вакцинация уза икән, аның барыбер бит организмның иммунитетына үзгәреш килә, так? Ул әгәр дә инде шул ук грипп белән очраша икән, ул вакытта аның бу я грипп, я бүтән инфекцияләр ул авыррак формада узарга мөмкин. Шуның өчен без әйтәбез, вакытында вакцинация узарга кирәк. Эпидемия вакытында вакцинация. Замандаш. Дуслар, сез Болгар радиосы дулкыннарында Замандаш тапшыруын тыңлыйсыз. Безнең мөхтәрәм кунагыбыз, кемнәр безнең дулкыннарга яңа гына кушылган, исегезгә төшерим һәм сорауларыгыз, фикерләрегез булса, рәхим итегез, тапшыру бик тиз узып китә. Бик кирәкле, бик актуаль тема. Бүген безнең мөхтәрәм кунагыбыз медицина фәннәре докторы, профессор, Казан дәүләт медицина академиясенең фтизиатрия һәм пульмонология кафедрасы мөдире, Россия Федерациясе Идел буе округы буенча баш фтизиатры, Татарстан һәм Россиянең атказанган табибы Равил Шамил улы Вәлиев. 891 78 555 915 безнең WhatsApp номерыбыз. Э, бу инфекция чорында сәламәт булу өчен э, табиблар әлбәттә инде витаминлы ризыклар ашарга, э, спорт белән шөгыльләнергә, күбрәк әйеме позитивта булырга киңәш бирә. Равил Шамилович, сез үзегезнең тәҗрибәгез белән уртаклашсагыз, менә әйттегез, мин бик авыручылар төркеменә кермим дидегез, димәк инде сезнең ниндидер үзегезгә генә хас ниндидер ысуллар да бардыр, әмма гомумиләрендә табиб буларак та әйтсәгез иде, уртаклашсагыз, сер булмаса инде әлбәттә. Э, иң беренче әйтергә кирәк, менә сез бөтенесен әйттегез, профилактик, э, иң иң беренче профилактик чаралар күрелергә тиеш һәм инде бу очракта инфекцияләр белән көрәш генә түгел, э, микроблар белән дә көрәшү буенча мин әйтергә тиеш, күп вакытта инфекция кул белән кеше үзенең организмына кертә. Ничек кул белән? Менә без бит трамвайларда, метроларда йөрибез, троллейбусларда. Шунда инде кул белән тотынабыз төрле-төрле ручкаларга, так? Һәм шунда әгәр дә авыру кеше төчкергән булса, җөткергән булса, һәм шунда вирус эләккән булса, шул юылмаган кул белән без күп вакытта борынны тотабыз, һәм менә инде күп вакытта менә салкын булган вакытта борыннан да әзрәк ага башлый, салкынлыктан, авырудан түгел. Инде шул вакытта менә әгәр дә шакшы кул белән сөртәсез икән, ул вакытта инфекция шунда эләгә дә һәм инде әкренләп үзен вирус үрчи башлый һәм авыру чыгара. Шуның өчен бу очракта без әйтергә тиеш, менә еш кулны юырга кирәк, еш кулны юырга кирәк. Әгәр дә инде шул ук метроларга, трамвайларда буласыз икән, перчатка белән булсагыз, ул яхшырак, перчатканы салгачыннан перчаткада инфекция кимрәк була һәм инде перчатка белән дә, перчаткасыз да борынны чиста тотарга кирәк дигәндәй, кул белән тимәскә. Шуның өчен күп вакытта әйтәләр, менә маска дип. Маска ул яклыймы, якламыймы, значит, әгәр дә кешенең борынында маска бар икән, әгәр кеше кулы белән масканы тотса да, ул вакытта, борынын тоткан вакытта аңа инфекция борынына эләкми. Шуның өчен бу очракта без әйтергә тиеш, инде менә өлкән кешеләр, балалар һәм инде төрле-төрле хроник авырулар белән авырган кешеләр, алар сакланырга тиеш. Инде берәр кая кибетләргә, берәр кая барганда маска белән кулланырга тиеш. Бердән, икенчедән, кабатлап әйтәм, ешрак кулны юырга тиеш. Раушан Ильич, менә безнең кулыбыздан хәзер инде иң төшмәгән әйбер ул телефон әйеме. Ул инде безнең бөтенләй теге гәүдәбезнең бер аерылгысыз өлешенә әверелгән шикелле. Ләкин без аны төрле җиргә куябыз, кесәбездә, анда, монда йөри. Менә ул инфекция авыру чыганагы була ала безнең телефоныгыз. Әгәр дә инде әгәр дә сез үзегезнең телефоныгыз белән үзегез генә куллансагыз, ул бер хәл. Әгәр дә шул ук телефонны сез инде эшләгән җирегездә куясыз икән, өстәлләргә куясыз икән, ул өстәлгә яңадан кабатлап әйтәм, инде кемдер төчкергән булырга мөмкин, җиткергән булырга мөмкин. Шуның өчен бүгенге көндә инде телефоннарны сөртәләр, инде төрле-төрле салфеткалар бар, да куллана торган антисептик, шулар белән сөртсәгез, ул файдалырак була. Менә сез әйттегез, салфеткалар дигәннән, хәзер бик популяр ул влажный салфетка, юеш салфетка яме. Гомумән, сез кулны еш юырга дидегез, ә менә бу салфеткалар белән генә файдалану, ул юу эффектына бик туры килмиме? Әллә туры, ул Әгәр дә юырга мөмкин юк икән, ул вакытта салфетка белән дә кулланып була, ләкин бу очракта без әйтергә тиеш, инде ул салфеткаларда, инде төрле антисептик булган аркасында, әгәр дә кешенең тире авырулары булырга мөмкин, так ул вакытта еш куллану ул тирегә ярдәм, ул зыян китерергә мөмкин. Шуның өчен инде әгәр дә кулны юып булмаган вакытта, тиз генә кирәк булган вакытта ул салфеткалар белән дөрестән дә кулланып була. Равил әфәнде, инде туклануга да бераз киңәш бирсәгез иде, хәзер инде Аллага шөкер кибет тулы ризык әйеме ала да алабыз. Хәтта кыш уртасында бананнар да, карбызлар да, әллә нәрсәләр дә бар, ләкин алар киресенчә сәламәтлеккә зыян гына да салырга да мөмкиннәр. Әйеме менә оптималь яшелчә җиләк-җимешләрдән витаминлы булсын өчен, безнең баланслы булсын өчен, безнең иммунитетыбызны ныгытсын өчен нәрсәләргә өстенлек бирергә кирәк менә хәзерге вакытта? Иң беренче без әйтергә тиеш, менә инфекцияләргә каршы С витамины ул ярдәм итә. Так, С витамины бүгенге көндә күп җирләрдә бар. Ул апельсинда, мандаринда булырга мөмкин, кивида булырга мөмкин. Кайсы вакытта әйтәләр, анда инде кыйбат, аларның бөтенесен алып булмый дип, кайсы вакытта әйтәләр, аллергия булырга мөмкин, дөрестән дә шул ук апельсиннарга, мандариннарга. Бу очракта мин әйтергә тиеш, менә тозлы кәбестә, тозлаган кәбестә, әгәр дә шул тозлаган кәбестәгә инде мүк җиләге, теге русча әйткәндә клюква, так, менә шул була икән, ул витамин С-нан инде оясы дип әйтеп була. Шуның өчен әгәр дә инде ул кыйбат та түгел, һәрбер кеше аны үзе эшли ала, так, шуның өчен менә анда витамин С белән куллана икән, ул да ярдәм итә. Ләкин бу очракта әйтергә тиеш, әгәр дә кешеләрнең ашказанында кислотасы арткан икән, ул вакытта инде кимрәк ашарга кирәк андый кәбестәне. Авырып китсәң нишләргә? Равил әфәнде үзе кабул итә микән, дәвалый микән дип тә сорый безнең радио тыңлаучыбыз. Мин кабул итәм, ләкин инде менә бүгенге көндә бит без беләбез, рекламаны ясарга ярамый. Шуның өчен Валиев Равил Шамилович дип, әгәр дә интернетта инде төрле-төрле Яндекстамы, Гуглдамы җыйнасагыз, анда минем кайда кабул иткән язылган сәгатьләре дә, көннәре дә. Шуның өчен әгәр дә инде теләүчеләр бар икән, шунда мин ул авыруларны кабул итәргә мөмкин. Димәк, Валиев Равил Шамилевич, сезнең инде бөтен шунда сыйган, әйеме, үзегезнең бөтен? Анда интернетта бөтенесе бар. Бүгенге көндә хәзер җиңел. Әйе, ансы шулай. Чираттагы тагы бер радио тыңлаучыбыз сорый. Менә олыгая-олыгая шундый нәтиҗәгә килдем. Барыбер генетика кеше сәламәтлегендә зур роль уйный. Ашауда шулай ук күп җирдә балык ашау кирәк диләр. Менә минем кияү балык ашый, кызы да шулай, атасының вкусовые пристрастияләре өстенлек ала. Аннары эпидемия вакытында мин белгәнчә өйдә сарымсак турап куйсаң файдасы бар дигән радио тыңлаучыбыз. Шулаймы? Мин әйтергә тиеш, дөрестән дә сарымсак, суган, алар вирусларны үтерергә ярдәм итә. Шуның өчен алар белән кулланып була. Ләкин инде яңадан кабатлап әйтәм, әгәр дә ашказан авырулары юк икән, аның парлары белән суласагыз да, ул ярдәм итәчәк, вирусларны үтерә. Табигый антибиотик дип юкка гына әйтмиләр инде, әйеме? Дөрес әйтәләр, әйе. Равил Шамилович, шушындый кирәкле, файдалы мәгълүматларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезнең белән очрашуларыбыз шулай даими булып торсын иде дигән теләктә, үзегезгә дә, хезмәттәшләрегезгә дә, барча радио тыңлаучыларыбызга да сәламәтлек телим. Һәм инде сез дә безнең радио тыңлаучыларыбыз белән саубуллаша аласыз. Амин андый әйткән сүзләрегезгә һәм инде тыңлаучыларга бөтенесен әйтәм, сакланганны саклыйм дип әйткән Аллаһ Тәгалә, шуның өчен үзегезне саклагыз. Әйе, саклап, яклап бер-беребезнең кадерен белеп исән чагында һәм менә шулай инде кирәкле мәгълүматлар белән уртаклашып киләчәктә дә Болгар радиосы дулкыннарында бергә булырга насыйп булсын. Равил Шамилевич, бик зур рәхмәт безне, безнең радио тыңлаучыларыбызны хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Саубуллашабыз сезнең белән, исән сау булыгыз. Рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Замандаш. Болгар радиосы. Болгар радиосында реклама. Алло. Здравствуйте, это служба безопасности Центрального банка. Так. Я старший специалист Читов Олег Георгиевич. Неизвестные лица пытаются похитить деньги с вашего банковского счета. Что? Рекомендуем перевести деньги на безопасный счет в Центробанке. Стоп! Это мошенники. Центробанк не работает с гражданами, не звонит, не ведет их